Sir түгел әле күпләребезнең кадет мәктәбенең хәрби Суворов училищесыннан кайсы ягы белән аерылганын, яисә нинди уртаклыгы барлыгын белеп тә бетерми торгандыр. Бер карасаң, икесендә дә 13-14 яшьлек малайларны, ягъни булачак хәрбиләрне әзерлиләр. Физик яктан көчле чыныккан егетләр итеп чыгаралар. Мы относимся к Министерству образования и науки Республики Татарстан. Суворовский относится к Министерству обороны Российской Федерации. Они федералы, мы государственники. А так у нас программа одна и та же. Дети у нас одни и те же. И льготы для поступления в высшее учебное заведение, что у нас, что у них, одни и те же. Татарстанда бүген 15 кадет мәктәбе бар. Аларны ачу турындагы указны 2004 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев имзалый. Мы детей сами одеваем, сами кормим полностью, обеспечиваем полностью мы дети. То есть очень хороший подспорье для семьи. Грубо говоря, мы даже на форму в год на одного ребенка тратим порядка 25 тысяч. Бүген тәтешкә укырга Иделнең уң ягындагы районнардан, Ульяновск өлкәсеннән, Мордовия һәм Чувашиядән килгән егетләр, соңгы елларда кызлар да килә. Кече Кайбыш егете Инсаф бергә 7нче сыйныфта укыганда килә. Быел аның нияте мәктәп тәмамлап укуын Санкт-Петербургтагы югары хәрби училищесында дәвам итү. Имбрешин килгәч, яңа коллективка иләшергә авыр һәм шул ике кайтасы килә инде. Иләшмәгән бит, әни колында әни итәгәсендә яшисең. Ярышларга күп йөрибез, җәй көне лагерьларга барып парашюттан сикерәбез. Инде сикердем. Кызгайбырлар күп инде. Апастан Камил Хәсәнов исә укуы авыр булса да мондагы тормыш, мохит бик ошый ди. Мен сагындырмый инде мин таныштан җирләре булган бар идем уже. Бик аяк кайган. Все устраивает. Директор Вил Ринатович әйткәнчә, биредә уку программасы гади мәктәпләрдәге кебек үк. Һәр фәндә белем бирүнең федераль дәүләт стандартлары нигезендә алып барыла. Татар теле һәм әдәбияты да атнасына 3 сәгать укытыла. Биредә булган көнне без Муса Җәлил иҗатына багышланган батырлык дәресенә туры килдек. Без сезнең белән бүген Муса Җәлилгә багышланган батырлык дәресен үткәрәбез. Җыр йөзе шундай киң, күңелле һәм якты, тиктирмән караңгы, ишеге язаклы, күктә бер кош оча. Югары, мин айлыйм изендә, кулларым бугалы. Мәктәпнең татар теле укытучысы 37 еллык педагогик стажы булган Нәфисә Сиякина балаларны дәрестә генә түгел, дәресләр биткәч тә һәр төрле түгәрәкләрдә аларны татарның бай сәнгате, мәдәнияте белән таныштыра. Татар телендә без төрле бәйрәмнәр үткәрәбез, төрле конкурсларда, конференцияләрдә катнашабыз. Күптән түгел без Муса Җәлил укуларында укучылары белән призер дипломына лаек булдык һәм акчаларда премия белән бүләкләндек. Район башлыгы Рамис Сафиулов та бу гадәти булмаган мәктәптә еш була. Без килгән көнне аның Украинага 40 тоннадан артык гуманитар ярдәм илтеп кайтышы иде. 2000 семьяга әйтегендә азык продуктлары. Без атап куйдык инде 2 килограмм куйдык инде сорт. 2 килограмм әйбәт кенә макарон куйдык, 2 килограмм рис, 2 килограмм гречка куйдык бит инде. Борчак куйдык бит инде, аннан соң бит инде шикәркә куйдык. Аннан соң бит инде тушенка куйдык инде 6 банка, аннан соң инде балык консервысы куйдык инде, аннан соң сгущенный молоко куйдык бит инде, килограмм конфет куйдык инде, аннан соң инде подсолнечный май куйдык, 1 литр чай куйдык, бер коробкадан да почти 20 килограмм инде. Мәгълүм булганча, агымдагы ел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы буларак уза. Аның кысаларында бүген монда районның Ак Калфак оешмасы Ягезәле кадетлар дигән иҗат бәйгесе уздыра. Халык уйлый торгандыр инде, кадет мәктәбендә барда егетләр генә дә. Безнең кадет мәктәбендә егетләр генә түгел, безнең анда кызларыбыз да бик күп укыйлар. Шуңа күрә без берлектә кызлар белән бергә кадет мәктәбендә бу проектны оештырдык. Балам дие туган телдә, әндәшә мина әткәм. Әнием дибәнгәм, мин туган телдә. Бурычыбыз, төп максатыбыз бу кадет мәктәбендә балалар белем алу белән бергә, алар иң беренчедән үзләренең телләрен, мәдәниятын, сәнгатен һәм инде үзенең милләтенең киләчәген уйлап, шушы чараларда актив катнашып үзләрен күрсәтергә тиешләр. Чөнки әгәр бала үзенең гаиләсендә, үзенең милли
телен, милли гырыф-гадәтләрен, йолаларын белми икән, бу халыкның, бу милләтнең киләчәге сорау астында булыр иде. Бу көнне кадет мәктәбенә чын мәгънәсендә дуслык бәйрәм булды. Көн буе биредә укучы татар, чуваш, мордва, удмурт һәм рус балаларының ана телләрендә шигырьләр, җырлар яңгырады, биюләр башкарылды. 3 сәгатькә якын барган бәйгедә катнашучыларның берсе дә бүләксез китмәде. Алар оештыручыларның дипломнары белән бергә акчалата бүләкләренә дә лаек булдылар. Татарстанның Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Татарлар.